яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Капиталь ремонттан соң фатирда солкан 4-11 йортында яшәүчеләргә кем ярдәм итәр? Инвалид коляскалары, фиксаторлар, ортопедик аяк киемнәре өчен компенсацияны кискәннәр. Сәламәтләре шикле балаларның әниләре белән Эльвина Андрова очрашты. Жылылык бар, әмма фатирда салкын. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә 4-11 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр узган ремонтка зарлана, инде ничә ел рәттән бирдә яшәүчеләргә йон оек башлар һәм җылы кофталар киеп йөрергә туры килә. Идарә итү компаниясенә мөрәҗәгатләр нәтиҗә бирми, шәһәрдәшләр белән Лилия Гатина очрашты. Мәүлидә Сабирҗанова 4-11 йортында 30 елдан артык яши. Фатирда капиталь төзекләндерүдән соң салкын айтты ди ул. Хәзер аңа өйдә җылы халат күлмәкләрдән йөргә туры килә. Салкында нык суык була, балакайым. Аннан соң инде нык суыкта ана теге бүлмәләребез нитте инде стеналар күгәрделәр. Теге ниләрен шофларыннан теге süslü nilerin jolqып алдылар дагын. Пенок ниттеләр инде, пен титтеләр, шуннан соң нык салкын. Бу бала не әйткәндә менә монда өстән бөтен силә йөргән ишләй инде, бөтен тавышта ишлә. Күршеләребездә дә шулык проблема ди Мәүлидә Сабирҗанова. Сыйфатлы ремонт һәм җылылыкны кайчан көтәргә? Хәлгә ачыклык кертер өчен без электротехниклар идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Баш инженер Ирина Трифонова сүзләренә караганда, йортта яшәүчеләрдән гаризалар килмәгән. Заявки у нас регистрируются по телефону 51 51 40, абонент ремонт. Все заявки отслеживаются и выполняются. Если у кого-то проблема с отоплением возникает, именно по этому номеру заявку необходимо регистрировать для исполнения. По состоянию фасада. Капитальный ремонт фасада был выполнен в 2008 году. При этом швы ремонтировались и выполнена была покраска фасада. 2021 елдагы капиталь ремонт программасында фасад ремонтын янә керткәннәр, әмма кырыйдагы диварларны җылытачаклар. Киләсе елга әлеге йортта шулай ук түбәне дә алыштырырга тиешләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Коляскалар, фиксаторлар, ортопедик аяк киеме өчен компенсация реаль бәяләрдән шактый түбән. Безнең редакциягә шулай ук инвалид балаларның әти-әниләре мөрәҗәгать итте. Алар хәлгә ачыклык кертергә ярдәм сорады. Шәһәрдәшләребез сүзләренә караганда, алар кирәкле җиһазларны үз хисабына сатып алалар, әмма тиешле компенсация урынына тиеннәр кайтарыла. Теманы хәбәрчебез Эльвина Андрова дәвам итә. Айсылу Гыйниятуллинаның кызына 11 яшь, аңа тетрапарез, ягъни барлык аяк кулларының эшкә яраклыгы бузылу диагнозы куелган. Бала яткан хәлдә Айсылуның ире генә эшли, гаилә кредитлар алырга мәҗбүр. Кызларын йөртергә дип Гыйниятуллиннар 200 мең сумга инвалид коляскасы сатып алганнар. Мы когда покупаем, например, коляску, нам ФСС делает возврат. И тут у нас после Нового года была переоценка, и сумма стала намного меньше. Я не могу понять, как можно купить коляску, например, инвалидную, для ребенка-инвалида за 30 тысяч. Возврат делает 30 тысяч. Һәр тернәкләндерү программасы индивидуаль. Аны медик-социаль экспертиза билгели дип аңлатты Социаль иминият фондының Шолы филиалы директоры Ленар Шакиров. Аның сүзләренә караганда, Социаль иминият фонды бары тик шәхси программа исемлегендә булган әйберләр белән генә тәэмин итә. Ленар Шакиров шулай ук барлык тендерларда үткәрелмәгән, шуңа күрә компенсация суммасы төгәл билгеләнмәгән дип хәбәр итте. Контракт, заключается у нас в Казани региональным отделением на основании, конкурсов. Вы, обеспечивает тот поставщик, который выиграет конкурс. Мы занимаемся, так скажем, обеспечением по городу Набережные Челны, согласно, тех определенных лимитов, которые нам, определяет региональное отделение. Аяк куллар өчен фиксаторларга, подгузникларга, ортопедик аяк киемнәргә дә компенсация киселгән. Социаль иминият фондының Шоллы бүлеге җитәкчесе белдерүенчә, әти-әниләрнең сораулары региональ бүлеккә җиткерелгән һәм тиздән Казаннан җитәкчелек килүе көтелә. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. 2020 елның 1 гыйнварыннан Татарстанда бюджеттан тыш секторда эшләүчеләр өчен минималь хезмәт хакы 14 мең сум күләмендә билгеләнде. Татарстан Республикасы хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы кисәтүенчә, хезмәткәр тиешле вакыт дәвамында эшләгән һәм үзенең хезмәт вазифаларын тулысынча үтәгән очракта, аның айлык эш хакы килешүдә билгеләнгән минималь хезмәт хакы күләменнән дә кимрәк булырга тиеш түгел. Эш бирүчеләр сораулары барлыкка килсә, экрандагы телефон буенча шалтырата ала.
11 сыйныф укучыларының сойлау имтиханнарын түгел билгелеу үшін бір атнадан да азырақ уақыт қалып бара. 1 февральдан соң Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте БДИда катнашуга гаризалар кабул итүне туктата. Гаризада күрсәтеләсе предметлар саны төрле булырга мөмкин, әмма 2 иң массы күләм рус теле һәм математика буенча имтихан үзгәрешсез калды һәм элеккечә гомуми урта белем турында аттестат алуга нигез булып тора. 2020 елда аларны 670 мең 11 сыйныф укучысы тапшырырга тиеш, калган фәннәр укучыларының үз иркендә. Төп ориентиры югары уку йортлары сайтлары. Аларда һәр юнәлеш буенча кирәк булган бердәм дәүләт имтиханнары исемлеге бастырылган. Иң авыр, ләкин кирәкле һөнәрләрнең берсе сүз полиция турында. Алар көн саен җәмәгать тәртибен саклыйлар һәм җинаятьчелеккә каршы көрәшәләр. Эчке эшләр министрлыгында хезмәт итүнең нечкәлекләренә хәбәрчебез төшенде. Полиция эше катлаулы, әмма кызыклы ди Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре. Көн саен шәһәр тормышында яңа вакыйга. Нәрсә килеп чыкса, иң беренче участковыйларга мөрәҗәгать итәләр. Раил Мустафин полициядә 2014 елдан бирле эшли. Ул балачактан ук кешеләргә ярдәм итәргә хыяланган, булачак һөнәрен мәктәптә ук сайлаган. Учился в школе милиции, потом служил в армии. После службы устроился участковым. Работа очень нравится. Новичкам посоветую не бояться трудностей. Да, иногда бывает непросто, но со всеми можно справиться. Главное учиться правильно реагировать на различные ситуации и изучать законы. Участковый психолог та тыңлыйбыз, ярдәм итәргә тырышабыз, ди Раил Мустафин. Ешрак гаилә конфликтларына өйдә көч куллануга зарланалар. Ежедневно приходит около 4-5 человек. В основном у нас основные проблемы – это семейные конфликты. Проводим профилактический обход, проводим профбеседу, ставим данный гражданин на профучет. Данные семьи у нас стоят потом в последующем на контроле. Периодически, ежемесячно ходим по данным адресам и проверяем данных граждан. Полицейский ныклы сәламәтлек һәм сабырлык таләп итә торган җаваплы эш. Эчке эшләр министрлыгына эшкә урнашу өчен берничә медкомиссия психологик тестлар узарга кирәк. 18 яшьтән 40 яшькә кадәр гражданнар, шул исәптән армиядә хезмәт итмәгәннәр дә полицейский була ала. Гражданин должен обладать неплохим здоровьем для прохождения военно-врачебной комиссии, потому что у нас есть проблемы с этим. В дальнейшем, значит, предустройстве ему выдается анкета, значит, направление на медицинскую комиссию, где он проходит обследование по месту жительства, а потом ему выдается направление на военно-врачебную комиссию, где он уже проходит обследование в нашей ведомственной военно-врачебной комиссии. Полиция хезмәткәрләре өчен дәүләт ташламалар бирә. Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре 20 ел эшләгәннән соң лаеклы пенсияга китәргә мөмкин. Ә полициядә 10 ел эшләгәннәр торак сатып алуга дотация ала. Моннан тыш югары белеме булмаган хезмәткәрләр өчен илнең югары уку йортларында бушлай укыту каралган. Ирвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ортопед 942. Лечение всех видов заболеваний суставов и патологий позвоночника. Детская ортопедия. Плазмолифтинг. Телефон 51 51 20. Подробно об акциях, скидках клиники на сайте ortoped942.ru. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 001. Обновление коллекции в отделе современной молодежной и мужской одежды «Франт». Торговый центр «Тулпар», 2-й этаж.